Сәлам дуслар, мин Эльвира апа. Без бүген яңа ел символына багышлап чыршы уенчыгы ясыйбыз. Сез еланны чыршыга эле аласыз, брелок итеп куллана аласыз. Безгә кирәк булачак төрле төстәге фетр, тасма, фломастер, еланның үрнәкләре, ялтыравыклар, кайчы, мамык, җилем һәм таякчык. Иң беренче эш итеп без уенчыкның нигезен ясыйбыз. Моның өчен үрнәк ярдәмендә форманы фетрга төшерәбез. Алга таба еланны җыябыз. Моның өчен җилем ярдәмендә нигезенә койрыгын һәм башын беркетәбез. Иң элек койрыгыннан башлыйбыз. Баш өлешен беркеткәндә тасманы эчкә кертеп калдырабыз. Һәм баш өлешенә бераз гына мамык тыгып калдырабыз. Хәзер битен һәм күзләрен беркетәбез. Күзләренә ялтыравык өстибез. Һәм койрыгын бизибез. Моның өчен фетрдан вак-вак очпочмаклар кисәбез. Уенчыгыбыз әзер. Яңа еллар белән сезне. Сау булыгыз.